Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Эш осталыгы. Азнакайда иң яхшы терлекчеләрне хөрмәтләделәр. Шушкасында карадым, сарык бәкәендә карадым, яратып эшләдем. Ачык остаханәләр быел резидентларны нәрсә белән гаҗәпләндерер? Ел дәвамында биредә мауыктырыш очрашулар, кабатланмас остаханәләр булып килде һәм менә Әлмәттәге ачык остаханәләрне оештыручылар яңа сезонын ачык дип игълан итә. Бүген шик сакчылары көне. Заставы шәһәрнең кырыында җәйнең устьесын сакладык, җәй белән Амур кушылган җирне. Әлмәт районында чәчү кампаниясе ахырына якынлаша. Ул быел апрельнең 20-ләреннән соң башланып киткән иде. Алдан әзерләнгән техника, элитлы сортлы орлыклар, минерал ашламалар белән тәэмин ителгән хуҗалыкларга әлбәттә барлык эшләрендә вакытында тормышка ашыру өчен күпкә җайлырак булды ди белгечләр. Район буенча 1 гектар чәчү мәйданына уртача 55 килограмм минераль ашлама әзерләп кертә алганнар. Арпа чәчү 96, язгы быдай 90, солы 93, гәрчиш 61, силос өчен кукуруз 55, бертик өчен кукуруз чәчү 56%-ка башкарылган. Бүген хуҗалыклар инде чәчелгән мәйданнарны тамыр һәм яфрак аша тукландыруны дәвам итә. Кырткычларга каршы эшкәртүдә бара. Азнакай районында исә эш арасында терлекчеләр бәйрәмендә уздырып өлгерделәр. Талды бүләк авылы җирлегендә күркәм традициягә әверелгән сыер савучылар һәм технологлары бәйгесе узды. Анда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, авыл хезмәтчәннәре, ветераннар катнашты. Сүз Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллинага. Ел сайын уздырыла торган мондый чара быел да зур оешканлык белән үтте. Бәйгедә район хуҗалыкларында хезмәт куючы 18 савымчы һәм 11 технолог катнашты. Чарада катнашучыларны район җитәкчелеге сәламләп, конкурсантларга уңышлар теләде. Очрашу барышында күп еллар тырыш хезмәт куйган юбилерларга, хезмәт алдынгыларына диплом һәм истәлек бүләкләр тапшырылды. Зинфира апа Әхмәтҗанованы да 85 яшьлек күркәм юбилее белән тәбрикләделәр. Мең рәхмәт аларга. Мең рәхмәт җитәкчеләргә дә яратып, үзем дә яратып эшләдем эшемне. Шушкасында карадым, сарык бәкәендә карадым, яратып эшләдем. Бәйрәмгә Татарстан Республикасының атказанган терлекчесе Флүрә апа Шәрипова да чыккан. Ул күп еллар алдынгы сыер савучы булып эшләгән. Район конкурсларында күп тапкырлар катнашып, җиңүләр яулаган. Шауылға 5-ші жылына келіп түттім, 4 бәбейіп қайттым. Келгенде мен шүр сеер сауыдым енді. Мен келгенде енді қол бәл сауы ие, шелеклі ташу қол, сәнәк білән ашату ие. 5 яшы қашағыр сеер сауыдым, бұзауында қарадым, бәкейінде қарадым, ішләдім, бүтін ішләдім. Ішләген ішлер ауыр болды, қол кіші ие. Таллы бүләк авылы җирлегендә бердәм тату халык яши, эшләре дә гөрләп бара. Bir sıyırga 25 litre saksava bugün sıkında. Şimdi bundan sonra şu tepine çözmüşeyinde. Hamanda ortalarga debizende, bel indi mene. Firmalarga rekonstruksiyasırga planlaştırıp turabız mene. Şımaşa verdik. Kurmalar indi mene. Көрінген şeyinde. Yıl yarımga yeterlik zapasımız var. Şimdi yılgısı yılına bir keyfet kile. Kırgamısa. Tağı da kurmalarını hazırlap. Evet kine yaşarga. Ярышлар әлеге хуҗалыкның җәйләвендә узды. Конкурсантлар һәрберсе дә җитди әзерлек белән килгән. Бәйгенең иң кызган чагы әлеге минутларда сыер савучылар сөт аппаратын сүтеп җыю буенча осталыкларын күрсәтәләр. Катнашучылар теоретик сорауларга да җавап бирделәр, практик биремнәрдә башкардылар. Бәйге шарты буенча әлеге вакытта технологлар лаборатор биремнәр башкаралар.
Конкурсантлар арасында әле яңа гына эшли башлаган савымчылар белән бергә тәҗрибәле остазлар да катнашты. Союзагро җәмгыятенең карамалы бүлекчәсеннән мөгезле эре терлекләрне үрчетү буенча технолог Илнур Төхвәтуллин Рәсәй һәм Татарстан югарылыгында бәйгеләрдә катнашып җиңү яулаган. Быелгы бәйгедә дә ул абсолют җиңүче булды. Менің де ауыл қожалығында 21 стаж бар. 11 ел аның технолог болып ішлеймін де. Қазір Союзагроның қорамал бөлекшесінде ішлейбіз. Бүгінгі күнде 560 сиыр бар. Сиырлар білән ішлейбіз, тонлар білән ішлейбіз. Бүгінгі күнде бізге қожалар білән қойылған мақсатларына үтәргә тырышабыз. Сыйыр саучылар арасында беренче урынны Союзагро җаваплыгы шикләнгән җәмгыятенең карамалы бүлекчәсеннән Илгизә Вәлиева алды. Җиңүчеләр диплом һәм 10 меңлек сертификат белән бүләкләнде. Алга таба җиңүчеләр республика күләмендә район данын яклаячак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттәге ачык остаханәләр үз эшчәнлеген дәвам итә. Ул калабызда узган елның җәендә Татнефть компаниясе ярдәмендә барлыкка килгән иде. Аның максаты шәһәребез халкын һәм кунакларының иҗат мөмкинлекләрен ачу һәм киңәйтү, шулай итеп шәхес үсешенә ярдәм итү. Яңа сезонның үзенчәлекләрен Рәдифә Нугманова белеп кайтты. Кошандыр техника ремонтлау остаханасы булган бу бина бер ел эчендә чын-чынлап иҗади остаханәгә әверелде дә куйды. Ел дәвамында биредә мавыктырыч очрашулар, кабатланмас остаханәләр булып килде һәм менә Әлмәттәге ачык остаханәләрне оештыручылар яңа сезонын ачык дип игълан итә. Сезонга стартны апрельдә үк бирергә булганнар. Узган елдан эшләгән тирәлекне өйрәнүче 4 рәссамга тагын 8 кеше өстәлгән. Алар үз хезмәтләре аша калабыз мөхитен тагын да тирәнрәк ачып салырга ниятли. Шулай итеп, иҗат өчен яңа мөмкинлекләр һәм киңлекләр ачыла ди Әлмәттәге ачык остаханәләр программасы кураторы Анастасия Степанова. В этом сезоне у нас большой упор на исследование города, исследование Альметьевска, потому что в прошлом году мы только начинали, в этом году мы хотим показать, что мы вообще-то открытые мастерские именно в Альметьевске, поэтому в рамках лабораторий и наших проектов художественных мы хотим это подчеркнуть. У нас уже прошла первая лаборатория с художницей Зульфией Элькаевой из Набережных Челнов, это наш большой друг и единомышленник. Она провела лабораторию, где участники сделали объекты в коллективный сад мастерских. Ясмин Вәлиева Казанда яшәп иҗат итүче Әлмәт кызы, ул абстракция жанрында эшләргә ярата. Шулай үз сәнгатен хәтер мөмкинлекләрен өйрәнүче кораллар рәтендә саный. Теләсә нинди иҗат түре кешенең эчкә кичерешләрен ташлыкта сурәтләргә мөмкинлек бирә, ди ул. Мне очень интересна взаимосвязь наших эмоций, того, как мы воспринимаем мир, и вообще всего этого внутреннего. И вообще, наверное, девиз того, чем я занимаюсь, звучал бы от внутреннего к внешнему. То есть мне нравится, что наш внутренний мир и восприятие человека, оно у каждого абсолютно разное. И, соответственно, мы можем это выразить и из этого что-то воссоздать. Әлмәттәге ачык остаханәләрнең яңа резидентларыннан берсе Альбина Липицкая. Ул рәссам да, матурлык буенча белгечле. Кечкенәдән рәсем сәнгате белән шөгыльләнеп үскән. Калабызның сәнгать мәктәбен тәмамлаган. Төрле техника, төрле ысуллар белән матурлык тудырырга ярата. Ачык остаханәләргә килүнең сәбәбе туган шәһәрендә үзенең якты эзен калдыру. Хочу сделать инсталляции, хочу делать более большие объекты, мурал хочу вообще в этом городе реализовать на стене, например, вообще здания большого. Хочу, чтобы в городе остался мой след, потому что я здесь росла, выросла, хоть уезжала, вернулась обратно, и хочется как-то этому городу, то, что я здесь училась, развивалась, чтобы оставить свой след. Ачык остаханәләрнең тагын бер резиденты Дина Нургалиева. Ул әлмәтлеләргә журналист буларак та таныш. Дина шулай ук алтын алмалар турындагы әкият паблик арт программасы гиды да, рәссам да. Бу юлы ул үзеңне эзләү, тану, ишетү һәм күрү, шулай ук фикерләрен кәгазьгә төшерергә мөмкинлек бирә торган сүз, фикер көче турында уйланулары белән уртаклашырга чакыра. Әлмәттәге ачык остаханәләр резидентлары белән очрашу вакытларын аларның социаль фильтрләрендә белә аласыз. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген шик сакчылары көне. Бу Россия шик сакчылары, хезмәт итүче кадр офицерлары һәм шик буе гаскәрләре ветераннарының һөнәри бәйрәме.
Дата 1994 елның 23 майында Россия Федерациясы президентінің указы негізінде булдырыла. Бу түрк аскерләрнең тарихы йөзләрчә еллар белән исәпләнә дип әйтү дә хата булмас. Беренче үзәкләштерелгән шик буе заставалары барлыкка килгәннән бирле шик сакчылары да үз хезмәтен башкарган дигән сүз 1571 елда станица хезмәте турында уложение барлыкка килә. Ул сакчы хукукларын һәм бурычларын, шикләрне саклау тәртибен регламентлаштыра. Шик сакы форпостларда урнашкан полклар һәм ирекле ялланган таможня хезмәткәрләре тарафыннан башкарыла. 1782 елда Әби патша указы белән шикләрне саклау һәм шик контролен гамәлгә ашыру өчен таможня шылбыры һәм сак институты оештырыла. 1827 елда Россия финанс министрлыгының тышкы сәүдә департаментына буйсынган шик буе таможня сагы урнаштыру турында нигезләмә үз көченә керә. Әлмәт районы Кишу авылы Ширмешәндә, Ширмешән районының Шишминская крепость авылында 18 гасыр уртасына караган фельдшанецлар әле дә аерым ачык күренеп тора. Алар Россия территориясен күчмә халыклар һөҗүменнән саклау өчен төзелгән корылмалар. Шик сакчылары көне уңайыннан Ознакай шәһәренең Җиңү паркында тантаналы чара узды. Махсус бүлектә хәрби хезмәтләрен үтәгән ознакайлылар шик буе гаскәрләренең 100 еллыгы хөрмәтенә куелган стелла янына җыелды. Бүген районда ил шикләрен саклаган 800-гә якын ир-егет яши. Бәйрәм көнендә алар хезмәт иткән елларны искә алалар. Хезмәт иттем мин Амурская область, Благовещенск шәһәрендә застава Зажейская. Застава шәһәрнең кырыында җәйнең устьесын сакладык. Җәй белән Амур кушылган җирне. 72 белән 74 та инде. 2 елда 2 ай хезмәт иттем. Менә без инде һәр елны шушылай иттереп үзебезнең памятник ягында җыелабыз, пограничниклар көненә. Менә шушылай иттереп без инде хезмәт иттек инде, например, Средней Азияда. Менә Рафис Фатыш белән без икәү генә отрядтан, Тактабазар отрядтан, 68-нче отрядтан. Менә шушылай иттереп хезмәт иттек. Күбесе инде Дальний Востокта хезмәт иткәннәр, Кытай границасында. Алар тыныч тормышта да үзләрен яхшы хезмәткәрләр, ышанычлы ир-егетләр итеп күрсәтә. Район тормышында актив катнашалар. Сәскә балалар белән чыгышырга тырышабыз, аларга аңлатырга тырышабыз, патриотик воспитание дибез, ярышлар оештырабыз. Бүген дә футбол ярышлары була, митинглар оештырабыз, үзебезнең памятникны карап торабыз инде. Шуның өчен бөтен ознакайларга шушы дем пограничниклар көне белән котлыйбыз. Әлеге стелла 2018 елда Ознакай районының барлык буын шик сакчылары хөрмәтенә куелган һәм бүген биредә тантаналы митинг уза. Хәрби киемнәрдә күкрәкләре орден медальләр белән тулы ир-егетләр тигез сафларга тезелгәч митинг башланып китте. Пограничники города Закаева и Закаевского района. Мероприятие, посвященное День пограничника, построены. Объяснил командир взвода старший Мулашин. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов митингта җыелган ознакайлыларны бәйрәм белән котлап, төрле юлларда шик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән райондашларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Еще раз вам огромное спасибо. И в мирное время вы вносите огромный вклад в военно-патриотическое воспитание нашей молодежи. Да, мы очень много мероприятий проводим и с детьми. Мы с вами, вы тоже встречаетесь с детьми, на всех мероприятиях участвуете. Тоже за это отдельное спасибо. Һәйкәл янында җыйналган ознакайлылар бүген исән булмаган шик сакчыларын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Соңыннан һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Кыяшлы һава торышы, ачык һавадагы очрашулар өчен менә дигән мөмкинлек. Шулай тат нефтепрофсоюз оешмасы елдагыча Әлмәт шәһәр паркына эшләмәүче пенсионерларын һәм ветераннарны җыйды. Масштаблы фитнес очрашуында 3нче буын вәкилләре көннәрен актив уздырды. Инде 9 ел дәвам иткән гадәт быел аеруча әһәмияткә ия булды. Быелгы очрашу Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланды. Сәламәтләндерү фитнесына ветераннар гына түгел, аларның гаиләләре, балалары һәм оныклары да килгән.
нам очень важно, чтобы на заслуженном отдыхе вы также активно занимались общественной деятельностью, но в первую очередь, конечно же, заботились о своем здоровье. И поэтому Татнефть профсоюз ежегодно устраивает вот такой старт спортивного фестивального движения. Махсус әзірленген күнігілер комплекслары барысы да тәжірибелі инструкторлар жетекшілігінде. Ветеранларыбызға ихтибар етігіз, олар не кадәр актив һәм энергия белән тулы. Мәрфуға Мансурова Татнефть газ переработка идарәсендә компрессор цехы машинисты булып эшләгән. Смена эшенең катлаулыгына карамастан һөнәреңне яратып башкарсаң, ансы да җиңел тоелыр дип уртаклаша ул. Хезмәттәшләр белән мондый очрашулар исә яңадан яшьлеккә кайтара ди ветеран. Бөтенебез күңел ачып йөрибез. Талым бирделәр, каша ашатырга. Уен уйныйбыз. 2 приз алдым, менә 3-нчесенә торам. Күңелле эстафеталар, команда ярышлары, өстәл уеннары, концерт программасы белән үрелеп барды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.